Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Айбулатов Расим Рәшид улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гүзәл улы Илнур кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтием, 1977 елның 10 декабрендә Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Әхмәтле авылында гаиләдә 3нче төпчек ул булып якты дөньяга аваз салды. Мәктәпне яңа гына тәмамлап өлгергән бала буларак ул 1995 елны армия сафларына алына. 2 ел намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтып, Тольятти шәһәрендә урнаша. 2000 елны күрше авылы Чирклей кызы мине очратып матур гаиләсен кора. 1 елдан соң мәхәббәт җимешебез булып татлы улыбыз Илнур туа. Бәхетле әти-әни буларак без аның үсеп җиткәнендә тоймадык дияргә кирәк. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына шул кадәр бергә гомер итәргә мөмкиндер ул. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Син тормышыбызның тоткасы. Гомерең буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүче чын ир, әти була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәрвакыт зур. Син дип җан атабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, мең рәхмәт барысы өчен дә. Асыл ирләр генә үтә алган тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмаз беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратамын сине, минем өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Әтиләр еш кына бу тормышта әниләрнең ышыгында калалар. Әйе, әниләргә җырларны да, шигырьләрне дә багышлап күбрәк язалар. Ләкин әти дигән кешеләр, алар әниләр белән бер рәттән безнең хакта кайгыртып, безнең өчен җаннарын кызганмыйча, саулыклары, вакытлары белән санашмыйча хезмәт куялар. Балаларым матур үссеннәр дип тырышалар. Минем әтием дә нәкъ шундыйларның берсе. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши ул. Әтием, әнием өчен бик кадерле, яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе кулны кулга тотып, бу матур тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтием, бүген синең матур туган көнең. Гомер бәйрәмең белән кытлап, без ихластан сиңа саулыклы, бәхетле, озын гомер телим. Мин улыгайсам да синең өчен һаман бала икәнен сизәм. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идем. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдем. Һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйм, синнән башта хәер фатиха һәм киңәш алам. Кадерлем, мең яша. Безнең бәхеткә, әнием бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнмәй янсын. Анда мине каршы алыр өчен исән-имин сез булыгыз. Әтиемнең ышыгында үстем, нәкъ биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшәле тагында. Язсын Раббым озын узак кына бала булып миңа калырга, газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Кутлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең тулсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган көн бүген. Кадерле Расим Рәшитович, яраткан хатыныгыз, улыгыз теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Булып туган җаныма
Нәсибә йөзең җиһанга, җырчы сандугач мин, очар карлыгач мин, янәшәм